الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اصطفاه لحمي وحيه واختاره لتبليغ رسالته صلى الله عليه وعلى آله وأتباعه وسلم تسليمًا كثيرًا. ورضي الله سبحانه وتعالى عن أمراء المؤمنين وخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الآل والأصحاب والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Barcha galamlarni yo'qdan bor qilib, bizlarni tarbiyalab, ham ni'matlantirib turishi birdan bir Robbimiz Alloh subhanahu va taolaga barcha maqtovlarimiz, rahmat ham shukrlarimiz bo'lsin. Ham men shahodat keltiraman, Allohdan boshqa ibodatga loyiqli zot yo'q. Ham shahodat keltiram, Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning haq elchisi, to'g'ri payg'ambari ham uning yaratgan qulidir. Alloh subhanahu va taolo bizlarni bu dunyoga borliqqa keltirdi, ham bizlarni o'z ne'matlari bilan ne'matladi. Ham biz Allohning bandalari bo'larak birinchi shiratda Robbimizga shukr etarga tiyishmiz. Robbimizga shukr etarga tiyishmiz. Ham Alloh subhanahu va taolo biz anga shukr etsak, ul bizga bergan ne'matlarini orttirar, bergan ne'matlarida barakat berar, bergan ne'matlari bilan yaxshi ettirib foydalanirga nasib etar. Ham Alloh subhanahu va taolo bergan ne'matlarning birisi ul da bo'lsa bizning tanimiz, ham bizning tanimizda bo'lgan a'zolar. Ham Alloh subhanahu va taolo Qur'onda ayta: "Va ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun." Ham biz sizga berdikki eshituv, ko'ruv, ham qalb berdikki la'allakum tashkurun, balki siz shukr etarsiz dey Alloh taolo. Alloh taolo quloq berdi eshitir uchun, ko'zni berdi ko'ruv uchun, ham qalb berdi la'allakum tashkurun, balki siz shukr etarsiz dedi. Ham har a'zani Alloh subhanahu va taolo belgili bir maqsad bilan berdi. Ko'z ul senga ko'rir uchun berildi. Quloq eshitir uchun, qalb haqliqni tanir uchun. Qalb ul senga berildi iymon keltirir uchun, ishonu uchun, haqliqni ayırır uchun. Hislarni, nindidir hislarni his etar uchun Alloh subhanahu va taolo ana berdi. Ham Alloh subhanahu ham kishi ul Alloh subhanahu va taolo shu kishiga bergan tanda anga berdi nindidir shirlar, avrular berdi. Kishi shirli, kishi avurta, salqin tiya, yoki nindidir a'zosi avurta boshlay, qo'li sinarga mumkin, oyog'i sinarga mumkin, ko'zi ko'rmay boshlarga mumkin. Bu mana shul a'zolarning avurtuvi. Ham agar da kishi shul avurtularning qaysisindir da bo'lsa sisse, ul ana narsa
дәваларга ашыга. Ул аны дәваларга ашыга. Ара кулым авырта, нәрсә булды микән? Барып дәвалыйм әле, дәвасын алыйм әле ди. Тамагы авырта, дарулар эшә башлый, дәвалый. Ягъни үз тәненә карата булган хакны үти. Ләкин җәмәгать, бүгенге вагазымда икенче бер әйбергә игътибар итәсе килә, ул калептә булган авырулар. Калептә булган авыруларны дәвалыйбыз микән? Һәм нәрсә ул калеп? Һәм нинди була ул? Һәм Аллаһу субханаһу ва тааля Куръани Кәримдә калепнең берничә халаты барлыгы хакында безгә хәбәр итә. Калепләр төрле була. Калбун салим, сәламәт булган, яхшы булган калеп ди. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها Була калеп кайсысы бикләнгән, ябылган, үлгән калеп. Син яшисең, син исән. Кеше исән, ләкин аның калебе үлгән, шундый калеп була. Итагатьле калеп, курка торган калеп, Аллаһ Тәала зикр итә Куръанда. Гафләттә булган калеп, мөһер сугылган калеп, Пәйгамбәрбез хадисләрендә килә. Аллаһ Тәала мөһер суга кайсыдыр калепләргә. Каплап куя, ябып куя аларны. Аллаһны зикр кылуда ярак булган калеп, дөнья тормышын ярата торган калеп, үзенең хуҗасынан ашарлык кылырга әмер бирә торган һәм башка төрле калепләр бар. Һәм җәмәгать, менә без искә алдык, әйттек, кешенең әгъзалары авырта дидек. Кулы авырта, күзе авырта, хәтта күзе күрми башлый, авырту килә шундый. Сынау килә Аллаһ Тәаләдән. Кулагы ишетми башлый, сынау килә Аллаһ Тәаләдән. Аягы сына һәм башкасы. Аллаһ Тәалә безне сакласын алардан да. Ләкин иң куркынышы җәмәгать, менә бу авыртулар түгел, иң куркынышы ул да булса, аның калебе авыртса. Аның калебе үлсә, һәм еш кына кеше үзенең калебе авыртуын белми дә җәмәгать. Ихтибар да итми. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Сумма qasat qulubukum min ba'di zalika fahiya kal-hijarati aw ashaddu qaswa." Күңелләргә таш кебек каты, ягъни йөрәкләргә таш кебек каты, яки тагы да катырак булды ди Аллаһ Тәалә. Кайбер кешеләрнең калепләрен сыйфатлап Аллаһ Тәалә әйтә, аларның калепләре шундый булды ди, таштан да катырак ди. Һәм ул калеп, ул нинди калеп? Хаклыкны таный торган калеп, хаклыкны танырга теләми торган калеп. Тышкы яктан без барыбыз да бер төрле күренәбез. Әмма безнең калепләребез төрле. Булар хакында Аллаһ субханаһу ва тааля Куръанда булай дип әйтә: "Валакин qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun." Ләкин аларның йөрәкләре каты, һәм алар кылган нашар нәрсәне шайтан аларга бизәп күрсәтә ди. Һәм галимнәр бу дөньяда иң каты була ала торган әйберне атаган, әйткәннәр, нәрсә иң каты бу дөньяда? Галимнәр без әйтә, ул иман китермәгән кешенең йөрәге ди. Кешенең калебе катыланса, аннан мәрхәмәт китә, һәм кеше каты бәгырьлегә әйләнә. Шуңа да кеше үзенең калебенә ихтибарлы булырга тиеш. Башка әгъзаларына караганда йөрәгенә, калбенә күбрәк ихтибар итәргә тиеш. Бер Аллаһны таныган, Раббысын яраткан, яшәвенең нигезен бер Аллаһ белән бәйләгән калеп, ул пак булып санала. Ул чиста булган калеп, ул сәламәт булган калеп. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең мәшһүр хадисендә әйтә: "Ала ва инна фил джасади мудгатун иза салахат салахал джасаду куллуһу ва иза фасадат фасадал джасаду куллуһу ала ва хиял qalb." Дөреслектә кеше тәнендә бер ит кисәге бар ди. Карагыз җәмәгать, Пәйгамбәрбез нәрсә белән чыгыштыра? Әйтә, бер ит кисәге бар. Нәрсә ул ит кисәге? Кешенең тәнендә ди бер ит кисәге бар, кусок мяса есть. Әгәр ул тақва булса, менә шул ит кисәге тақва булса ди, кешенең бөтен тәне тақва була ди. Если вот этот кусок мяса будет здоровым,
то все тело будет здоровым. И Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, әгәр ди ул кисәк, ул ит кисәге бозылса ди, бөтен тәне бозылыр ди. Һәм Пәйгамбәрбез әйтә, һәм бу йөрәк ди, әла ва хиял калб, һәм ул калб ди. И это сердце, этот кусок мяса, это сердце. И если сердце будет здоровым, то все тело будет здоровым. Все тело будет богобоязненным. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля қиямат көнен сыйфатлап, қиямат көне турында әйтә, яума ла янфау малу ва ла банун. Килер ди шундый көн, қиямат көнен сыйфатлый Аллаһ тааля. Ул көн ди, ул көнне ярдәм итмәячәк сезгә, сезнең малыгыз да, сезнең балаларыгыз да ди. Нинди генә күпме генә малың булмасын, сиңа ул көнне ул мал ярдәм итмәячәк. Күпме генә нинди генә зур дәрәҗәгә ирешкән, күпме генә балаларың булмасын, ул көнне алар сиңа ярдәм итмәячәк. Һәм Аллаһ Тәгалә искәрмәй итеп әйтә: "Илля ман аталлаһа биқалбин салим", мәгәр шул кешегә ярдәм итер, ягъни кешегә шул нәрсә ярдәм итер ди? Ман аталлаһа биқалбин салим, кем Аллаһ Тәгалә каршына сәламәт булган калб белән килеп басыр. Кем Аллаһ Тәгалә янына сәламәт калб белән килеп басыр, ул әйбер аңа кыямат көнне ярдәм итер. Балаларың да, малың да, дәрәҗәң дә, бер нәрсә дә ярдәм итмәячәк. Мәгәр Аллаһ Тәгалә әйтә: "Илля ман аталлаһа биқалбин салим", шул кешегә генә нәрсә ярдәм итер? Калбы сәламәт булган калб ярдәм итер кешегә. Ягъни ярдәм итер дигән файда бирер, файда күрер ул шуннан. Үзенең сәламәт булган йөрәгеннән. Һәм бер уйлап карасак, барлык гамәлләребез дә күңелдә башкарыла. Барлык гамәлләребез дә иң беренче булып йөрәктә башкарыла. Күңел белән яратабыз, күңел белән якын итәбез, мәрхәмәтлелек кылабыз яки башка гамәлләр эшлибез. Әгәр шул йөрәгебез бозылса, башка эш гамәлләребез дә бозылачак. Абу Хурайра тапшырган хадистә Имам Муслим риваят итә, Расулебез саллаллаху алейхи ва саллям йөрәгенә 3 тапкыр күрсәтеп, нәрсә әйтә? Ат-тaqwa ха-хуна ди. 3 тапкыр йөрәгенә күрсәтеп, ат-taqwa ха-хуна ди. Тaqвалык менә монда ди. Тaqвалык менә монда. Тaqвалык менә монда. Ягъни һәр гамәлнең нигезе, һәр гамәлеңнең башы, һәр гамәлеңнең сәбәбе ул йөрәктән башлана. Аннары инде йөрәктә булган хисләрне, йөрәктә булган әйберне синең башка агъзаларың эшли. Һәм йөрәк, галимнәр әйтә, йөрәк 3 төрле була. Беренчесе ал-калбул салим. Ал-калбул салим, сәламәт булган калб. Ул Аллаһ Тәгаләне танаган калб, ул Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәгән калб. Ул Аллаһ Тәгаләнең тыйганнарыннан тыелган калб, ул тaqwa булган калб. Икенчесе ал-калбул мәйит, үлгән калб. Имансыз, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәми торган, Аллаһ Тәгаләдән ярак булган калб. Һәм өченчесе ал-калбул марид, ширле булган калб. Ширле булган калб. Төрле ширләр бар калбтә. Хысытлык, ялган, тәкәбберлек, һәм шундый төрле ширләр кергән калб бар ди. Һәм сәламәт булган калб ул Аллаһ Тәгалә белән якын булган калб. Икенчесе үлгән калб, Аллаһ Тәгаләне танымаган, Аллаһ Тәгаләне калдырган калб. Өченчесе ширле булган калб. Һәм калб ул ширли төрле ширләр белән, һәм кеше аны дәваларга тиеш җәмәгать. Кемдер каты бәгырьле була, кемдер мәрхәмәтсез була, кемдәдер мәрхәмәтлелек юк, кемдәдер йомшаклык юк, кемдер тәкәббер, кемдер саран һәм башкасы. Бу ширләр бөтенесе дә йөрәктә җәмәгать, калбтә. Һәм Пәйгамбәрбез әйтә, әгәр дә синең калбың сәламәт булса, шул ит кисәге сәламәт булса, синең гамәлләрең дә, синең башка агъзаларың да сәламәт була һәм алар яхшы, дөрес гамәл эшли. Әгәр дә монда нидер ширләр булса, гамәлдә дә хаталар була, гамәлдә дә дөрес булмаган әйберләр булачак.
Һәм җәмәгать, бу әйтелгән сүзләрдән соң без аңлыйбыз, бу дөньяда була ала торган иң авыр җәза ул калбның катылыгы. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә әйтә, кеше дучар була алган иң зур җәза ул калбның катылануы ди. Бу кеше өчен иң зур җәза булып тора бу дөньяда. Абу Хурайра радиллаһу анһу риваят иткән хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйтә: иң начар калплар шулдыр, алардан Аллаһ Тәгалә мәрхәмәтлелекне алган, һәм бу калплар иң катылар ди. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә, дөреслектә тимер тутыккан кебек калплар да тутыга ди. Һәм шуннан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямнан сорыйлар: "Эй Аллаһның Расуле, калпны нәрсә чистартасың? Нәрсә ул тутыккан калпны чистарта?" дип сорагач, ул әйтә: "Нәрсә белән без?" Аллаһ Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям монда бирә безгә насихат. Ничек без үзебезнең калбыбызны төзәтә алабыз? Ничек без калбыбызда булган ширләрне бетерә алабыз? Ул әйтә Пәйгамбәрбез: "Үлемне еш искә алу. Үлемне еш искә алу һәм Коръан уку" ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шул йөрәкне сәламәтләндерү өчен ике насихат бирә: үлемне еш искә алу һәм Коръан уку. Тагын бер хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шундый насихат бирә: җеназа намазында еш катнашу ди. Хәтта без беләбез, кеше кайчан җеназа намазына катнаша яки шундый аңа хәбәр килә кайгылы, хәтта диннән ярак булган кешеләр дә җеназаны күреп үзгәрәләр. Дөнья тормышы турында уйланалар. Нәрсәгә яшим микән, нинди максат микән, кеше уйлана башлый. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә торган булган бу хадисне Имам Тирмизи китерә: "Узкуру зикра хадимил лаззат." Ләззәтләрне җимерә торган үлемне ди, еш искә алыгыз. Һәм шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу хадистә безгә насихат бирә: ешрак Коръан укырга. Коръан аятларын укып, алар турында фикерләргә уйланырга һәм кызганычка каршы Коръан укыганда калпларыбыз каты булганга күрә без еламыйбыз. Без хәтта Аллаһның газаплары турында аятларны ишеткәндә безнең күзләребездән яшь чыкмый җәмәгать. Моның сәбәбе нәрсә? Моның сәбәбе калпның катылыгы. Сахабалар намазларда бер аят укый башласалар, китә алмыйлар иде ул аяттан, кабатлыйлар иде. Ул мәгънә турында уйланып, аларның йөрәкләре, алар елыйлар иде. Аларның йөрәкләре исән иде, сәламәт иде. Аллаһ субханаһу ва тааля итагатьле хәлдәге калпның халаты турында Коръәни Кәримдә әйтә: "Сумма талину джулудухум ва кулубухум иля зикриллаһ." Шуннан соң сөенеш һәм рәхмәт аятларын ишетүгә исә тиреләре һәм күңелләре Аллаһның зикренә йомшара ди. Ягъни мөселманнарның сәламәт калпның сыйфатын сыйфатлап Аллаһ Тәгалә күрсәтә. Нәрсә ди? Алар ди аятларны ишетсәләр, сөенешле аятлар булсын, Аллаһ Тәгаләнең аятларын ишеткәндә аларның йөрәкләре йомшара. Калпларыбыз чистарган очракта без Коръан укылышында насихатларны да бөтенләй башка төрле кабул итәчәкбез. Аллаһны искә төшерсәк, күзләребезгә яшь килер. Аның сүзләре, Коръәндәге аятлар хакында уйлана башларбыз. Калпның дәваланганын күрсәтә торган билгеләрнең берсе җәмәгать галимнәр әйтә, ул Аллаһның аятларын укыганда күз яшьләре чыгу ди. Һәм инде шулай ук калпның катылыгына һәм калпны ширләтә торган әйберләрнең берсе ул да булса Аллаһның кушканнарын калдыру. Аллаһның кушканнарын калдыру, Аллаһның тыйганнарыннан тыелмау, ягъни Аллаһтан ярагаю. Һәм шуңа күрә шулай ук бер Пәйгамбәрбез биргән насихаттан булып тора нәрсә? Әгәр дә без калбыбызны төзәтергә телибез икән, андагы ширләрдән арынырга телибез икән, без Аллаһ Тәгаләгә якынайырга тиешбез. Имам Ат-Тирмизи китергән хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Хакыйкатьтә Аллаһдан иң ярак булучы кешеләр ул калплары каты булучылар" дигән. Аннан сәбәбен сораганнар.
Ни өчен шулай була дип сораганнар. Нинди кешеләр алар? Пәйгамбәрбез әйткән, алар харам ризыкны күп куллана һәм хәләлдә исраф кыла торган кешеләр дигән. Ягъни гынаһларга керә торган кешеләр. Гынаһларга керә торган, Аллаһ Тәгаланың кушканнарын үтәми торган кешеләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай ук насихат биреп әйтә: Аллаһы тыйганнан курык, иң хәерле гыйбадәт кылучы булырсың. Аллаһы сиңа биргәнгә риза бул, иң бай кеше булырсың. Азрак көл, хакыйкатьтә күп көлү калбне үтерә дигән. Һәм инде әгәр дә без хадисләргә карасак, бу мәсьәләдә без Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның күп төрле сүзләрен, күп төрле насихатларын таба алабыз. Шулай ук Аллаһу субханаһу ва тааля Куръанда әйтә: "Аллазина аману ва татмаинну кулубухум бизикриллаһ, ала бизикриллаһи татмаиннул кулуб." Алар иман китергән һәм күңелләре Аллаһны зикр итү белән тынычланган кешеләр ди. Күңелләр Аллаһны зикр итү белән тынычланмыймы ди Аллаһ Тәгалә. Ягъни монда да Аллаһ субханаһу ва тааля безгә күрсәтә бер юл: Аллаһны зикр итү, Аллаһка якынаю, Аллаһның аятләре хакында уйлану, гыйбрәт алу үзең өчен. Һәм шул вакытта Аллаһның рәхмәте белән син үзеңнең калбыңны төзәтә алырсың. Абу Хурайра радиллаһу анһу риваят итә: кемдер ягъни бер кеше килеп Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга йөрәгенең каты булуына зарланган. Расулебез саллаллаһу алейхи ва саллям аңа насихат бирә: ярлыларны ашат һәм ятимнәрнең башыннан сыйпа. Бу да Пәйгамбәрбезнең бер насихаты. Калбне төзәтү өчен, калбтә булган катылыкны бетерү өчен. Бу кешене йомшарта торган гамәл. Бу гамәл кешенең калбын шөкр итүгә, мәрхәмәтлелеккә китерә. Чөнки кеше кемнедер ашата, изгелек кыла ала икән, бу зур бәхет. Һәм шуңа күрә без дә менә бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям биргән насихатларга колак салып, ишетеп, үз тормышыбызда кулланырга тиешбез. Үз калбләребезне төзәтергә тиешбез. Үз калбтә булган ширләребезне бетерергә тиешбез. Чөнки бөтенебезгә киләчәк шул көн, кайчан безгә малларыбыз да, балаларыбыз да ярдәм итмәячәк. Бары тик файда китерәчәк нәрсә? Сәламәт булган калб. Ләкин сәламәт булган калбне аны тәрбияләргә кирәк. Аның өстендә эшләргә кирәк. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور. الله أكبر الله أكبر الله